Яктылык мәктәбе укучылары кунакларны әнә шулай күңелле итеп үзебезчә каршы ала. Кайбер фәннәрне тирәнтен өйрәтүче уку йортында татар теле һәм әдәбиятына игътибар зур. Биредә татар мөхите сизелә. Балалар да мәктәпләре хакында яратып сөйли. Татар теленә биергә, шигырьләр матур иттереп сөйләргә, аннары дин турында өйрәнәбез. Туган телегезгә мәхәббәт ничектер монда үзгәрәме? Үзгәрә. Үдә сөйләшкәнең ул бер, вот, например, мәктәптә сөйләшәсең, анда барыбер яхшырак сөйләшәсең, теге әдәбият телен өйрәнәсең. Без бу мәктәптә инде 11 ел укыйбыз. Безнең мәктәптә бар Йолдыз ансамбле, безнең укучылар ара керәләр һәм төрле конкурсларда катнашалар һәм җиңәләр. Без беренче сыйныфтан һәм 11нче сыйныфка кадәр анда катнашабыз. Кызлар җырларга, биергә яратса, егетләр бил алышуны хуп күрә. Уңышлары да бар. Көрәш буенча ярышларда җиңүләр яулыйлар. Уже бар чемпионы Самарской области по борьбе на поясах, по национальной борьбе көрәш. Без алар белән дә гурланып торабыз. Бар уже кандидаты технических наук, балалар буна безнең школны укып бетергән балалар. Мәктәп эшчәнлеге белән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Даниш Шакиров та танышты. Бүгенге көндә яктылык татар мәктәбе ул барлык төбәкләрдәге татар мәктәпләре өчен дә ул билгеле бер модель, үрнәк, өлге булып тора. Bütün pedagogik составының татар булулары белән, bütün җанын тәнен күңелен биргән Радиковкачның Газизовның бу эшкә тулысы белән җитди рәвештә bütün күңелен биреп эшләүнең дә нәтиҗәсе бу әлбәттә. Чөнки менә килеп керү белән монда татар мөхите генә түгел, татар теле әдәбиятын предмет буларак кына укыту мәсьәләсе генә дә түгел. Бу гомумән тулы бер система булдырылган. Залда аны укытучылар, татар оешмалары җитәкчеләре, әтияниләр көтә иде. Biz bugün denizleşme bir işe getirdik нәрсәгә бездә монда пристрой белән вопрос. Шул пристройны безнең көтәрдек, чтобы безнең җитәкчеләргә күрсәтсен, сөйләсен, безне фикеребезне, родительләр фикерен, чтобы нитсен Татарстанда үзисен белән күрсәтеп әйтсен. Потому что бәйгесе көндә монда без могли бы 8 булып утырга. Biz укытабыз 506 бала, и бездә урын монда эс. Бинаны зурайту мәсьәләсе белән биредә инде күптән шөгыльләнәләр. Мәктәп янындагы бер корылма да бирелгән. Менә беләсезме, мин менә 95нче елдан мәктәптә эшлим инде. Әйме, безнең бинабыз әле менә күрше бинада гына без кичке мәктәп кысаларында гына укыттык. Якшәмбе мәктәбе буларак башладык. Аннан соң 2 сыйныф, аннан соң 7нче сыйныфтан укыттык. Аннан соң 97нче елдан инде 1нче сыйныфтан укыта башладык. Аннан соң 2007 елны без менә бу яңа бинага күчтек. Хәзер инде безнең проект буенча 390лык балалык мәктәбез, бинабыз. Әлбәттә, менә хәзер 568 бала укый. Ул менә безгә хәзер урын җитми, кабинетлар җитми, икенче смена быел оештырдык бит инде. Балаларга ерак йөрергә, ерактан киләләр. Кичен соң кайтырга икенче сменадан соң. Әлбәттә, менә бу тагын бер бина безгә бик кирәкле. Минем өмитем зурдан, әлбәттә бу эшне без булдырабыз, бергәләшеп, Самар өлкәсе, Татарстан белән, конгресс ярдәме белән, әлбәттә, бу эшне без башкарабыз һәм бу бинаны булдырабыз. Әлбәттә, 700-800 бәлки 1000 бала бездә укыр. Ала белсәм, без мөмкинчекләрне тудырырбыз. Укытучылар үзебезнең укучыларыбыз, мәктәпне бетергән укучыларыбызны без университетларга затабыз. Алар анда укып безгә кайталар. Менә быел гына 2 кызыбыз кайтты, химия, биология укытучылары. Бер кыз Татарстандан килде, ул тарих укытучысы, татар гимназияны бетерде. Аны да беләсез, безнең бөтен укытучыларыбыз татар телле, татарлар. Кадрларны каяндыр кетмейбез. Үзебез булдырабыз, үзебезнең балаларны укытабыз. Шуның өчен
әлбәттә, бу эш булачак. Татар балалары көп, и татар балалары телекләре бик зур, ана телене белергә. Безнең телҗе бик матур. Без мишәләр булсак та, все-таки без татарча сөйләйбез. Поэтому biz татарлардан переживаем, татар телләрдән переживаем, и без тоже теләгебез безнекене, чтобы безне татарлар, менә 5 бала. Мен тоже теләгем бар, чтобы безне балалар татарча өйрәнсеннәр, белсеннәр, сөйләшсеннәр, бергә булсыннар, и аныкларым да чтобы татарча белсеннәр. Тоже шуның өчен без эш алып барабыз. Мәсьәләне хәл итүдә Татарстан ярдәме кирәк ди Самара татарлары. Башкарма комитет җитәкчесе Даниш Шакировтан үтенечләрен Татарстан җитәкчелегенә җиткерүне сорыйлар. Бу мәсьәләне бүгенге көндә бик җиңел юл белән генә хәл итеп булмый. Чөнки төзекләндерү мәсьәләсе, монда финанс мәсьәләсе дә, кайбер калган мәсьәләләрдә һәм системалы рәвештә һәрбер адым инде бүгенге көндә уйланылган. Безнең ул мәсьәлә буенча менә ачыклык кертелгән, проектно-сметная документациясе ясалган. Без бу мәсьәләне җитәкчелеккә дә әлбәттә инде җиткерәчәкбез һәм безнең Татарстан белән Самара өлкәсе арасында аерым килешү дә бар. Шул килешү нигезендә Мәгариф өлкәсе аерым күрсәтелгән. Шушы килешү нигезендә дә без инде алга таба билгеле бер адымнар белән федераль үзәк белән дә бергәлектә билгеле бер программалар аркылы бу мәсьәләне уңай хәл итәчәкбез дип мин сезгә инандырам. Туган тел сагында торган әти-әниләргә яктылык мәктәбенә рәхмәтен җиткереп, Даниш Шакиров татар китапларын алу өчен сертификат та тапшырды. Татарлар гамәл стратегиясе кысаларында уздырылучы чаралар хакында сөйләде. Максатлар бер, теләкләр уртак. Бергә булганда яктылык мәктәбе Самара татарларының өметен, ышанычын аклап, киләчәктә үз нурын берничә буынга сибәр. Энҗи Шәһетдинова, Рафик Муллаянов, Татарлар, Самара.